Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы. Атнаның беренче көне алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Лейсан Ханова таныштырырмын. Ә хәзер төп темалар хакында кыскача. Макулатура җыела инде ул менә газеталар алабыз. 60 килограмм кагаз бер агачны саклап калырга булыша. Шәһәрдәшләр яшел урам акциясында катнашты. 5-нче мәктәптә дәресләр өзелде. Янгын аркасында 400-дән артык кешене эвакуацияләделәр. Иранлыларны хәбәрчебез күзәтте. Нәрсәсе сокландырды? Ул кеше буларак гаҗәеп кешелекле кеше иде. Татар җәмәгатьчелеге һәм фән дөньясы күренекле тел галиме белән хушлашты. Филология фәннәре докторы Фуат Ганиев вафат. Зур тизлек, узыш машиналары тонылган спортчылар һәм җитди аварияләр. Шулда 2 көн Салават кубогына автомобиль узышлары үтте. Грипп шигенә шулда әлеге һәм вируслы авырулар эпидемия шигеннән 42%-ка төште. Табибларга мөрәҗәгать итүчеләр саны да 2 тапкыр кимеде. Бүгенгә йогышлы авырулар хастаханәсендә 100-дән артык шәһәрдәш дәвалану курсы уза. Аларның өчесе дуңгыз гриппы белән авыручылар. Алар арасында бер бала да бар. Гомумән алганда бу диагноз 100% шәһәрдәшебезгә куелды. Хәзер исә хәл тотрыклану сәбәпле шәһәрдә карантин режимы бетерелде. Шуңа бәйле рәвештә тагын бер яңалык. Халык белән очрашулар кабат яңартыла. Бу минутларда шәһәр мэры Наил Мәхдиев 11-нче мәктәптә Комсомол районында яшәүчеләр белән очраша. Шуллы башкалар хисабына яшәүче шәһәр түгел. Бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә мэр шулай дип белдерде. 2015 елда калада төрле дәрәҗәдәге бюджетларга 25 миллиард сум салым җыелган. Бу 2014 ел белән чагыштырганда 1 миллиард ярымга артыграк. Шәһәрдә хезмәт хакларын конвертларда түләү белән көрәш тә дәвам итә. Тикшерүләр нәтиҗәсендә шәһәр бюджеты 16 миллион сумга тулыланган. Кайбер үзгәрешләр дә бар. Салым агентлары быелдан физик затлар кереме өчен квартал саен хисап бирергә тиеш. Моңа кадәр ул айга бер тапкыр иде. Ә милек салымын агымдагы елның 1 декабрына кадәр түләү кирәк. Шул ук вакытта салым хезмәтендә декларация кампаниясе хакында да искәрттеләр. Начиная с этого года налогоплательщики физических... Быел физик затлар барлык салымнар өчен дә бер белешмә алачак. Анда транспорт салымы да, җир участоклары һәм мөлкәт өчен салымнар да күрсәтеләчәк. Әмма бюджет тулысынча үтәлде. Бу илдәге икътисади кризиска да карамастан. Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә мәгълүм булганча, 2015 елда керем 8 миллиард сумнан артып киткән. Аның салымнан төшелеше арту да күзәтелә. Исемлектә җир арендасы, участокларны сатудан кергән акча. Шулай ук кече һәм урта эшмәкәрлектән салымнар бераз күбәю күзәтелә. Бюджет акчасының 60% дәүләт учреждениеларында эшләүчеләргә хезмәт хаклары түләүгә тотылган. Чыгымнарның зур өлешен мәгариф алып тора. Ял көннәрен файдалы итеп узган шимбәдә шәһәрдә яшел урам экология акциясе үтте. Яңа шәһәрдә яшәүчеләр макулатура тапшырды. Икенчел чимал җыйды. 18-07 йорты белән 26-нчы гимназия арасында калдыкларны бүлеп җыю өчен модульдә урнаштырганнар иде. Макулатура тапшыру бәйрәм төсен алды. 18-нче комплекста иртәдән үк музыка тавышы тынып тормады. Шәһәрдәшләр кирәкмәгән кагазны капчыклап та төргәкләп алып килде. Бүтән мәктәп белән җыйдык макулатураны. Менә 7-8 пакет белән монда алып килдек. Макулатура җыела инде ул менә газеталар алабыз. Балалар укыйлар, дәфтәрләре кала. Внучка моны 11-нче класс бетерде, аның китаплары калды, шуннан макулатура җыела. Бер 10 килолап җыелды, менә бүләк бирдегез. Рәхмәт. Яшел урам акциясе моңа кадәр 2 тапкыр Зәп бистәсендә оештырылган иде. Бу юлы яңа шәһәрдә 18-нче комплекста чүп һәм калдыкларны аерым-аерым җыю өчен модуль урнаштырдылар. Мы хотим на своем примере всем показать. Без үзебезнең үрнәк белән башкаларны да яшел акцияга кушылырга чакырабыз. Без агачларны кисүгә каршы, экологияны саклау яклы, чөнки чүп һәм калдыкларның 80%-ын кабат эшкәртеп була. 60 килограмм макулатура бер агачны саклап калырга булыша. Бу юлы акцияны оештыручылар 6 тонна кагаз җыюны максат итеп куйды. Шулай ук шәһәрдәшләр модульгә дә калдыкларны салды. Из этого вторичного сырья Җыелган макулатураны шунда ук катыргы кагаз комбинатына алып китәләр. Аннан санитария продукциясе ясала. Пластик исә полимерга әйләндерелә. Аннан чиләк, башка кирәк-ярак ясыйлар. Шул рәвешле табигатькә дә, җәмгыятькә дә файда. Яшел урам акциясе дәвамлы булачак. Аның чираттагысын март аенда оештырырга ниятлиләр. Лейсан Ханова, Ленар Султанов. Яңалыклар.
Янгын чыгу турындагы хәбәр ГЭС бистәсендәге 5-нче мәктәптә дәресләрне өзде. Эвакуация башланды. 400-дән артык кеше оешкан төстә урамга чыкты. Бирдә өйрәнүләр генә үтсә дә, тиз арада коткаручылар да килеп җитте. Внимание, пожарная тревога. Два человека, быстро. Быстро. Бу сирена тавышы бүген 5-нче мәктәп укучылары өчен яңгырады. Үзелгән дәресләргә укучылар сөендегенә, тиз генә урыннарыннан торып, янгын вакытында чыга торган ишеккә юнәлделәр. Бәхеткә, биредә өйрәнүләр генә үтте. Янгын булса, елмаерга урын калмас иде. Мероприятие проводится ежеквартально. Һава шартларының нинди булуына карамастан, бу чаралар квартал сайын уздырыла. Мондый тренировкаларны укучылар да, укытучылар да яхшы аңлый. Хәбәр бирү системасы бу мәктәптә 2008 елда ук булдырылган. 3 ел элек аларны яңаларына алыштырганнар. Шуңа күрә укучылар кинәт кенә булган эвакуацияга артык игътибар бирмәделәр. Ашыгыч вакытта нишләргә икәнен алар яттан белә. Мы всегда уходим с запасного хода и бежим сюда, чтобы мы не загорели. Нужно быстро одеться и убежать на улицу. А если нету одежды, сразу на улицу убежать быстро. Мы быстро подумали и пошли сюда, точнее побежали. Мәктәпне эвакуацияләгәннән соң берничә минут вакыт үтте. Өйрәнүләр генә булса да, урынга тиз вакытта янгын сүндерүчеләр килеп җитте. Аларга биредә өйрәнүләр генә үтә дигән хәбәр килеп ирешмәгән. Эвакуация прошла на... Эвакуация бишле билгесенә үтте. Эвакуация вакыты 2 минут 50 секунд. Мондый чараны елга 2 тапкыр уздырабыз. Мәктәптән 453 кеше эвакуацияланды. Педагог һәр укучы сәламәтлеге өчен директорга хисап тота. Ә директор үз чиратында янгынчыларга. Илсия Валиуллина, Елена Камалова, яңалыклар. Нәрсәсе сокландырды? Ул кеше буларак гаҗәеп кешелекле кеше иде. Татар җәмәгатьчелеге һәм фән дөньясы күренекле тел галиме белән хушлашты. Филология фәннәре докторы Фуат Ганиев вафат. Зур тизлек, узыш машиналары тонылган спортчылар һәм җитди аварияләр. Шулда 2 көн Салават кубогына автомобиль узышлары үтте. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Что, они врут? Не врут. За 3 месяца? За 3 месяца. И так сильно вырастет? Сберегательная программа «Зимняя». Ваши сбережения под выгодный процент на 3 зимних месяца. Приволжский фонд сбережений. Уже сегодня беспроцентная рассрочка до 36 месяцев на квартиры в жилом квартале «Берег». Телефон 51 55 71. В Центре восстановительной медицины ведет прием врач-невролог. Блокада и тейпирование при болях в шейном, грудном отделах и в области поясницы. Процедура имеет обезболивающий эффект, возвращает движение и оказывает лечебное воздействие. Торговый центр «Омега», 1-й этаж. Сез туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Бузлавык, туман, юл начар күренә. Бу хакта Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы алдан хәбәр иткән иде. Көннең беренче яртысында республикада күз күреме 500 метрдан да кимрәк булды. Шушы вакыт эчендә Чаллыда 30-га якын юл транспорт һәлакәте теркәлде. Зыян күрүчеләр юк. Аварияләрнең берсе 6-нчы комплекс тукталышы янында булды. Проспект уртасында 2 чит ил машинасы бәрелеште. Нәтиҗәдә тагын бер Ford машинасы зыян күрде. Һәлакәттә кешеләр сәламәтлегенә зыян килмәде. Шел на разворот, в течение 5-6 секунд произошел удар в заднюю часть автомобиля, и все вот занесло. Забор вылетел, удар в забор был на бордюр, забор вылетел и в него попал. Бүген Казанда татар теленең сүз төзелеше фәнен булдырган галим, филология фәннәре докторы Фуат Әшрәф улы Ганиевны соңгы юлга озаттылар. Ул 85 яшендә арабыздан китте. Укытучы, тел галиме, күп төрдәге хезмәтләр авторы. Гомре буе милләт өчен эшләде. Чаллыда да аның студентлары бергә эшләгән хезмәттәшләре бик күп иде. Фуат Әшрәфович Ярчаллы педагогика университетында еш була иде. Бирдә ул студентларга белем бирде, аларның фәнни җитәкчесе булды. Шәһәрдәшебез филология факультетында белем бирүче профессор Әнвәр Шарипов галим турындагы хатирәләре белән уртаклашты. Татарча, русча һәм русча татарча иң зур сүзлек булып санала. Ул 2 томнан тора. Һәм моны укучылар да, студентлар да, укытучылар да бик файдаланалар.
Üstel kitabı итеп тоталар. Әлеге сүзлек бернинди онлайн сүзлекләргә алмашка килә алмый. Аларда Фуат Ганиевка гына хас төгәллек, тулылык һәм тирәнлек бар. Филология фәннәре кандидаты Әнвәр Шәрипов 1971 елдан 78 елга хәтле Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел һәм әдәбият тарихы институтында Фуат Әшрәфович белән бергә эшлиләр. Фуат Ганиев тел бүлегендә эшләсә, Әнвәр Шәрипов әдәбият бүлегендә. Җыелышларда, конференцияларда бергә булырга туры килә аларга. Нәрсә сокландырды? Ул кеше буларак гаҗәеп кешелекле кеше иде һәм ярдәмчел кеше иде. Яшьләргә һәр вакытта да үзенең кирәк яшьләргә һәр вакытта да үзенең кыйммәтле киңәшләрен бирә иде һәм үзенең мәхәббәт гәүдәсе белән дә безне сокландыра иде. Фуат Ганиев татар теленең сүз төзелеше фәнен булдырган галим. Соңгы 20 ел эчендә ул Казан университетында һәм башка уку йортларында белем бирә. Шәкертләрнең белемнәрен үстерүдә зур тырышлык куя. Һәм бер мисал итеп, хәтта минем улым айтуганда аның җитәкчелегендә диссертация язды һәм уңышлы яклады. Шуңа күрә Фуат Әшрәповичның шундый кешелекле булуы безнең күңелләрдә һәр вакытта да якты булып сакланачак. Мәшһүр татар зыялысы Фуат Ганиев, профессор, филология фәннәре докторы, татар тел белеме һәм тюркология проблемалары буенча 18 монография, 300-дән артык мәкалә авторы, русча-татарча һәм татарча-русча сүзлекләр, татар теленең 3 томлы аңлатмалы сүзлеге автордашы. Аның милләткә булган хезмәте, карашы безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Илсия Валиуллина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бүгенге икътисади шартларда үз эшеңне башлау җиңел түгел. Башлап җибәрү бер хәл, тотрыклы керем алып эшне дәвам итү тагында катлаулырак. Клиентларның ишек җәлеп итергәсең. Бу хакта алдагы сюжетыбызда. Менә бу хәрефләр күптән түгел яңа ел бәйрәмнәрендә Азатлык мәйданын бизәп торды. Алар һәм бәйрәм чыршысын бизәү эшләре реклама центр компаниясенең җимешләре. Оешманың тышкы реклама ясау буенча 10 еллык тәҗрибәсе бар. Стараемся использовать Алдынгы технологияләр кулланырга тырышабыз. Бу эшләрне сыйфатлы башкарырга мөмкинлек бирә. Шулай ук җитештерүчәнлекне арттыра. Бу киң форматлы басмага һәм фрезерлы гравировкага да кагыла. Лазерны без сувенир продукцияләрен һәм тышкы рекламаны ясаганда кулланабыз. Төп эш юнәлешләре тышкы рекламага корылган булуына карамастан, компания тәкъдим итүче хезмәтләр шактый. Бу металл конструкциялар, диод яктырткычлы элмә такталар ясау, фрезерлы кисү, гравировка һәм сыйфатлы киң кырлы басма. самые разные штуки могут быть, начиная от букв каких-то, табличек. Сейчас такие сложные штуки, они как конструктор вырезаются лазером. Мондай низакәтле эшләнмәләрне ясау өчен махсус станоклар кулланыла. Күләмле фрезерлау станогы металлны төгәл итеп кисүне тәэмин итә. Лазер нәкыш остасы кебек барлык нечкәлекләрне истә тотып эшләргә сәләтле. Төрле үлчәмдәге басма материаллар өчен киң форматлы һәм интерьер принтерлар кулланыла. Даими клиентлар реклама центры оешмасының сыйфатлы һәм тиз башкаручанлыгын билгеләп үтә. Надежный партнер, мы уже их знаем давно. Ышанычлы партнерлар, без аларны күптән беләбез. Алар заказларны бик тиз эшли. Сыйфат ягыннан да иң яхшылар рәтендә. Безгә аларга мөрәҗәгать итәбез. С ними работать хорошо, удобно. Алар белән эшләү рәхәт. Мин архитектор буларак үземнең идеяләремне белдерәм. Кайчак дизайнны бергәләп хәл итәбез. Шунсы ошый, яңа материаллар, яңа технологиялар кулланып эшлиләр. Бүгенге көндә реклама центр оешмасы үз өлкәләрендә республикада иң алдынгыларыннан исәпләнә. Ул заман белән бергә атлый һәм яңалыкларны кертүдән дә курыкмый. Кризис булуга да карамастан фатир мәсьәләсе дә үз актуальлыгын югалтмый. Шул исәптән чалыда да. Торак бәясе ай саен арткан заманда кешеләр бәяләре күтәрелгәнче күчемсез милек сатып алырга ашыга. Шәһәрдәшләр өчен 46-нчы комплекста өстәмә квадрат метрларда барлыкка килде. Солнечный парк комплексы Вахитов һәм Чулман проспектлары киселешләренә урнашкан. Спорт төрләре белән шөгыльләнү өчен якында гына урман. Өске каттагы лоджиялардан Кама елгасын күзәтеп була. Фатирлар акчарланган. Хуҗаларга үзләре теләгәнчә ремонт эшләре генә ясыйсы бар. Фатирларга домофон, янгын сигнализациясе, су һәм газ исәпләү приборлары урнаштырылган. Тулаем ремонт ясалган фатирлар да бар. Студия фатирлар 42 квадрат метр мәйданнан башлана. Балкон тәрәзәләре кояштан саклаучы тонировка белән капланган. Консьерж хезмәте, пассажир һәм йөк лифтлары бар.
Стена һәм түшәмнәрдә декоратив штукатурка. Комплексның 300 фатирыннан сатуга 100 генә калган. Солнечный парк махсус акция игълан итте. По случаю завершения строительства Солнечный парк торак комплексы төзелешен төгәлләү уңаеннан акция оештырдык. 10 февральдән 1 апрельгә кадәр фатирны 100% түләү юлы һәм ипотека белән алучыларга 10% ташлама ясыйбыз. Акциядә 30 фатир гына катнаша. и по ипотеке. Уңайлы, матур һәм җылы. Бу сүзләр Солнечный паркы турында. Комплекс 4 күп катлы йорттан тора. Г блогы төзелешкә соңгы ныктаны куйды. Хәзер комплекстагы барлык йортлар да үз хуҗаларын каршы алырга әзер. Соңгы елларда фатир сатып алучылар күбрәк чистопатизларга һәм күршеләргә игътибар итә ди белгечләр. Бирегә нәкъ менә тынычлык һәм уңайлык эзләп киләләр. Кояшлы паркы әлеге ихтыяҗларны бер сүзсез канәгатьләндерәчәк. 2 көн буе моторлар тавышы тынмады. Томашачы үзелмәде. Трассада җитди аварияләр дә булды. Узган елларда шәһәр ипподромында Салават кубогына автомобильләр узышы үтте. Россиядә бердән-бер булган бу хәйрия ярышлары быел юбилеен билгеләде. Алар инде чалда 20-нче тапкыр уза. Бик күп танылган узышчылар килгән иде. Тимур Тимирҗанов, Рәис Миннеханов, Олег Жаворонков, Акада Салават Фатхетдиновның улы Рөстәм дә ярышты. Тик катнашучылар арасында чаллы узышчылар гына булмады. Салават кубогында беренче тапкыр АК машиналары да катнашты. Бу быелгы ярышларның яңалыгы. Анда узышларга нигез салучы һәм озак еллар аны оештыручы Салават Фатхетдиновның улы 13 яшьлек Рөстәм дә катнашты. Мин инде ярышларда катнашам 6 елдан. Инде хәзер 7 ел катнашам. Россиядә катнаштым, күп урыннардан. Әти башлады, әтидән инде алдым. Яшьләрне генә түгел, Салават кубогы ел сайын тонылган узышларны үзенә җыя. Быел да анда Тимур Тимирҗанов, Олег Жаворонков, Рафаэль Фаттахов, Рәис Миннеханов кебек спорт сталарын күрергә мөмкин булды. Аларның соңгысы өчен Чаллы мэры да җан атты. Ну, естественно, я болею за своего коллегу, значит, за Раиса Нургалевича, который является, как я всегда в шутку говорю, моим лесным братом, да и вообще долгие годы, 2 десятилетия знаю. Из всех гонщиков он мне ближе всех. Предугадать, кто победит, сложно. Трасса есть трасса, спорт есть спорт. Поэтому победит сильнейший обязательно. Трасса һава шартларына бәйле рәвештә күпкә катлаулы. Сулы чокырлар гына түгел, урны белән хәтта җирдә күренде. Казанда Ижевскиларда булдым. Беренче тапкыр килдем Салаватның кубогына. 10 елдан йөри башладык. Бу сирен. Ну, катнаштык, беренче тапкыр гына чыккач, бузны аңлап бетереп булмый. Машина стартта буксует. Моңа кадәр һәр елны яхшы нәтиҗәләр күрсәткән Максим Загуменов өчен дә быелгы узышлар бик үк уңышлы булмады. Аның машинасы көндәше белән бәрелеште. Хәзер җитди ремонт сорала. На Кубке Салавата 6-й раз. Салават кубогында инде 6-нчы тапкыр катнашуым. Бу юлы көндәшем мине узганда борылып китте һәм мин аңа килеп бәрелдем. Бүтән узыша алмыйм инде. Максимның үзенә зыян килмәде, әмма Ижаудан танылган узышчы Владимир Гольцовның кызы Натальяга табиблар ярдәме кирәк булды. Аның машинасы бик кызу тизлектә әйләнеп капланды. Аны тиз арада урынына куйдылар, тик узышчының үзен хастаханәгә алып китәргә туры килде. Бәхеткә табиблар әйтүенчә травмалар җиңелчә. Салават кубогы Россиядә бердән-бер хәйрия узышлары. Җыелган акча елдагыча балалар йортына тапшырылды. Ярышларны күзәтергә шәһәрдәшләребез бик күп килгән иде. Узышчылар өчен гаиләләре белән җан атучылар күп. Күптән йөрим инде, конечно, 90 елларда йөргән бар. Ну, бу елларны элеккерәк еллар килгән иде, ну быел килде менә. Күңелле ничә шуй. Гонкалар әйбәт. Менә 5 ел рәттән мин аны карыйм. 1 елда калдырган юк менә. Шул ошый. Рәхмәт Салатайга. Машина ярышына без беренче тапкыр килдек, Актаныш районыннан. Биш бәләкәй балам белән. Бик күңелле бара бу ярыш. Безгә ошый. Ел саен киләбез, карыйбыз. Безгә бик ошый. Бик шатбыз. Узыш мизгелләре күбрәк, ә инде сүз сөйләү азрак булсын. Шәһәрдәшләр алдагы узышларга карата шундый теләкләрен дә җиткерде. Ә инде Салават кубогы өчен Казаннан Айдар Нуриев һәм Түбән Камадан Олег Жаворонков арасында киеренке көрәш барды. Җиңү Олег Жаворонковка елмайды. Лесен Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгенгә менә шулар, уңышлы эш атнасы теләп мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.